Ел сайын 5 июнь бүтін дүнияда әйләнә-тирә мөхитне саклау көнен билгеләп үтәләр. Республикада экологик вазгыять нинди хәлдә? Шәһәрләрдә халык чиста һава сулыймы? Эфирда таяны нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар. Инде кагыйдәне барыгызда белә, алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне тимәләр аша белдерә аласыз. Килешмәйсез икән кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез зәңгәр һәм ак нейтралитет билгесе. Шунда үзенчәлекле көн 5 июнь Фатык Сабанович әйләнә-тирә мөхит көне буларак билгеләп үтә. Менә иңелек бу көннең асылын беләсе иде. Нинди көн бу? Бу көннең асылы ул инде бик кирәкле көн дип әйтәбез. Бүтән кешегә дә кирәкле көн. Һәм бүтән дөнья шуңа күрә бер көнне бәйрәм итә моны. Менә мин инде үзем бу экология белән күптәннән шөгыльләнгән кеше. Авыл хуҗалыгы работнигы буларак мине беләләр, әмма эколог буларак бик күп кеше белеп тә бетерми торгандыр. Һәм хәзер әйтик инде сез Татарстан президентының киңәшчесе экология мәсьәләләре буенча. Экология мәсьәләләре буенча Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның мин киңәшчесе. Аңа кадәр эшләдем инде Дәүләт Думасында. Иш созыф һәм ишесендә дә шушы экология миндә монда дөресен әйткән вакытта теге практикада да һәм фәндә дә белгән кешеләрнең инде мактаны булмасын, бердән-бер дип әйтеп була. Бик зур орденнар да бирделәр. Путинның да 2 почет грамотасын бирделәр. Хәтта менә шушы экология эшләре буенча эшләдем. Аннары инде хитилгә дә бик күп бирделәр. Менә бу әйтәбез бит инде каты көнгүреш калдыклары дип инде аны инде менә бездә хәзер төрлечә бәйләүче бар. Һәм аның киләчәге әйтәбез бит инде безнең Татарстанда яңадан заводта була бит инде. Ул заводта без алып кайткан завод инде ул 2013 елда. Турында аерым сөйләшәбез, әлегә серләрне ачмый торыгыз. Серләрне ачмыйбыз. Экологик проблемалар зурдыр бит инде Фатык Сабанович. Хәзер менә бу мәсьәләдә мин инде үземне чын белгеч дип тә саныйм. Аннан соң рәхмәт инде Татарстанның теге заслуженный эколог дигән исемендә бирделәр. Тегендә орденнар да бирделәр. Менә инде гел шушының белән эшләдем дә хәзер кафедрада да эшлим. Фән белән бу инде производство русчалап әйткәндә органический продукция дибез инде. Татарча әйтсәк инде стандарты буенча хәләл дип әйтеп була. Аның буенча да эшебез бик әйбәт бара. Менә мин инде үзем ничек күз алдына китерәм. Бүген безнең халкыбыз әле бу мәсьәләгә ияләнмәгән. Русчалап әйтсәк, безнең менә иң авыр ягыбыз бүгенге көндә бу барыбызга да кагыла торган әйбер. Безнең мәктәптә юк предметыбыз укыта торган. Менә шушы әйләнә-тирә мөхитне саклау буенча экология дигән хәтта без элек бары бик күп фәннәрнең нигезләре дигән әйбер. Шушы нигез дигән булса да бик әйбәт булыр иде. Дәресләр кертергә димәк. Балаларга менә безнең инде укытуыбыз булмагач, нет у нас образование. Образование нет, русчалап әйтәм инде, аннары татарчага әйтербез. Нет у нас знание. Безнең белемебез юк укыту булмагач. Белемебез булмагач, безнең культурабыз юк. Культурабыз булмагач, безнең сознаниебез да юк. Менә без ул турда, инде теге чит-илләрдә кебек автоматически бу мәсьәләне, инде кирәк дип карарга, менә карап торасың, әле генә күптән түгел генә, инде шундый очрашуга туры килде. Бер иптәш автобус остановкасында тартып утыра. Тартты да бу бик шибәр генә егет. И шуннан булай торбагытып бәрде бу, асфальтка таба, үзенең калган, шушы окуркасын. Шушының кырыенда 1 метрда, 1 метр ярымда урыны тора. Шушында салу юк. Я булмаса машинада барабыз, шушында алыбыз жвачканы кабабыз да, моның кагазын төреп, тәрәзәне атабыз да китеп барабыз җайлап. Һәм шуннан башлана да экологик проблемалар. Менә фәндәгә дә сүз бирик әле, Фатык Сабанович, шуннан да монда урман хуҗалыгының роле нинди икән? Без инде экология сөйләшәбез, әле менә шу заводлар турында һәм менә бу кешенең җәмгыятьтәге роле турында аерым сөйләшербез. Урман хуҗалыгы нинди функцияләр башкара? Без инде урман нәкъ менә экологияны саклаучы урын буларак беләбез. Шуннан да шулаймы бу? Урманнарыбыз тирәк мөхиткә гаять дәрәҗәдә уңай йогынты ясый торган табигый ресурс. Эчкән суыбыз, чишмәләребез урманнан чыга. Суларыбызның, эчкән суыбызның сыйфатына да йогынты ясый. Инде бүген әйтәбез, углеродный депонирование дип сөйләшәбез инде. Агачлар бит углерод алалар, кислород чыгаралар. Туфракның уңдырышлыгына һәм кышкы карның җыелып, җиргә үзләштерүендә урманнарның гаять дәрәҗәсе әйтеп бетергесез зур. Шуңа күрә инде урманнар турында көннәр буе сөйләргә мөмкин, ул ничек кирәк мөхиткә менә йогынты ясый. Бу бәйрәм экологлар гына бәйрәм түгел,
безнең урманчыларның дагын кемнең тормышы, кемнең хезмәте менә шушы өлкәдә эшләнә, безнең барыбызның дагын зур бәйрәмебез. Аннары еллар узу белән экологик мәсьәләләргә дә мөнәсәбәт үзгәрә. Роза ханым, чыннан да менә мәсәлән чагыштырсак әгәр дә, моннан 50 ел элек, 40 ел элек, 30 ел, 10 ел элек һәм әгәр дә киләчәктә бәлки фаразласак, экологик проблемалар җәмгыятьтә үзгәрәме? Чөнки техникада үсә, яңа технологиялар барлыкка килә. Менә булар бер-берсе белән экология мәсьәләсенә ничек бәйле икән? Дөрес, менә хәзер экосистема бик нык үзгәрде. Мәсәлән, 50 ел дип әйтик, миңа 59 яшь булса, без кичкенә чакта нинди экология, нинди мөхиттә яшәгәнебезне бик әйбәт мин хәтерлим. 9 яшьлек вакытымда мин үзем Әлмәт районыннан нефтьне чыгаралар, нефтяниклар килгән урында, анда инде 100 елмы, 200 елмы бер шу белән дә үсмәй. Менә экология шушы хәлгә төшкәнен мин үз күзем белән күрәм, үз күзем белән шушы әйберне үземдә тоям. Аннары соң инде менә Фатих Саубанович әйтте, минем дә 25 елдан артык эколог, җәмәгать белән эшләүче, җәмәгать эшлеклесе буларак мин бик күп өлкәләрдә, Россия өлкәләрендә, Татарстан буенча да бик күп өлкәләрдә эшләдем. Шуңа күрә чыннан да экология безнең вәзгыять, ул безнең һава, ул безнең җиребез, ул безнең сулыш ала торган һавабыз. Алар барсы да бәйле. Экологлар бәйрәме, экологларга гына карый, менә урман хуҗалыгына карый дигән әйбер түгел. Экология ул һәрберебезгә дә карый. Һәрбер кеше шушы экологиядә яши, шушы тормышта. Хезмәтләр дә бар, алар турында да әйтсәгез. Мин бу безнең менә Хартия земли, җирнең хартиясе, мин менә үземнең конституция дип атыйм, шушы бик күп эшләремдә адвокат буларак бик күп судларда да, бик күп җәмәгать эшләрендә дә мин бик нык менә шушы Хартия земли белән эшләргә туры килде. Хартия земли бу документны безнең 2001 елны без кабул иттек. Җир йөзендә, дөньяда Татарстан беренчеләрдән булып Хартия землины кабул итте. Ул безнең постановление 2001 елның 27 декабрендә безнең постановление Мөхәммәтшин Дәүләт Советы рәисе кул куйды. Менә шу Хартия земли. Бу Хартия землига монда җир генә түгел, бу безнең бөтен тормышыбыз, безнең вәзгыятыбыз, безнең һавабыз, безнең җиребез, безнең һәрбер менә бөҗәккә хәтлек аның үзенең роле бар. Шуңа күрә без шушы Хартия земли менә бүген эшлиме, бу проект кына. Бу закон түгел, бу проект. Шушы проект буенча без бөтен дөнья буенча сүз бирдек. Хартия земли, без җиребезне саклыйбыз, һавабызны саклыйбыз, урманнарыбызны саклыйбыз, без халкыбызны саклыйбыз. Җәмгыять яши ул кайда? Без яшибез җирдән, без җирдән алабыз. Biz җир белән тукланабыз, иген үстерәбез, суны эчәбез. Шуңа күрә менә бу Хартия земли проектын онытмасак иде. Аннары бу китаплар турында сөйләшәбез, дәреслектәр турында бик мөһим мәсьәләләр күп алалар. Чыннан да балаларга өйрәтүдән башлап, чыннан да җәмгыятьтәге менә бу китапларның беренче чиратта һәм дәреслекләрнең белем бирү учакларын дип әйтик инде ролен. Менә тирә-якны саклау эшенә Татарстанның биологик ресурслар буенча дәүләт комитеты нинди өлеш кертә икән, Роза? Тирә-якны саклауның иң төп механизмы булып мин әйтер идем, барыбыз да шулай итеп уйласын иде, ул аеруча саклана торган территориялар булдыру. Безнең комитет нәкъ менә шундый эшләр белән шөгыльләнә. Аеруча саклана торган территория нәрсә соң ул? Димәк, бу аерым бер табигать почмагы, ул бик уникаль, матур, биотөрлеккә бай. Ул территория аерым бер кызыл китапка кертелгән хайваннарның, үсемлекләрнең яшәү урыны булып тора. Ел сайын безнең комитет тарафыннан фәнни эшләр башкарыла. Республиканы без барлыйбыз. Анда булган шундый бай, үзенчәлекле табигый почмакларны барлыйбыз һәм аларга аерым статус бирәбез. Алар безнең республикада кайсы җирдә урнашкан? Алар бөтен республика буенча, бөтен районнарда баралар. Республика буенча андый территориялар 191. 2 федераль әһәмияттә, 186 региональ әһәмияттә һәм 4 Казан шәһәрендә урнашкан, алар җирле әһәмияттә. Илгизәр әфәнде, фәнни яктан өйрәнеләме? Менә без әйтәбез, аерым кешеләр шөгыльләнә моның белән дип инде, кемдер бәлки гомере буе эшлидер. Чыннан да, Өстәмә шуны гына әйтеп китим дигәнем, чөнки менә сез әйберне искә төшердегез, Хартия земли дигән мероприятие дип әйтик инде. Чөнки безнең Татарстанда бит менә безгә менә бу көн махсус булып тора инде. Чөнки безнең экология безгә ул тагын да якынрак була. Мин шуны әйтеп китим дигәнем. Безнең республикада бик күп эшләнә экологик ягыннан
төрле эшләр, бик әйбәт эшләр эшләнә. Шулар арасында менә бу хартияне безгә кертү беренче тапкыр без аны беләбез инде. Безнең өчен ул беренче тапкыр бит инде. Дөньяда дип әйтсәк. Аннан соң шуны әйтмичә булмый. Безнең бит 69 елда, 1969 елда бөтен СССР булган чакта әле иң беренче экология, табигать саклау кафедрасы ачылды университетта. Менә без санда да хәер эшлибез эколог буларак. Ул вакытта әле профессор Попов Виктор Алексеевич ачкан кафедра, хәзер дә үк менә без бөтен Россиягә ни булып торабыз. Әле шуны да өстәргә кирәктер. 5 июнь ул әйләнә-тирә мөхитне саклау көне генә түгел, тагын үсемлекләр карантины хезмәте дә үз көнен билгеләп үтә. Менә Миләүшә ханым шуның айдан безнең студиядә бүген. Нинди хезмәт бу, нәрсә белән шөгыльләнә, шул хакта әйтсәгез? Иң беренче чиратта мин бу бәйрәм белән үземнең хезмәттәшләремне котлап китәсем килә. Сезгә исәнлек, саулык, эшегездә бик зур уңышлар телим. Бәйрәм белән сезне. Инде безнең эшкә кагылган вакытта безнең инде Россельхознадзор идарәсе бөтен Россия буйлап без Татарстанга кергән бөтен ашлыкны, пиломатериалларны бөтенесен дә карап кертергә тиеш. Җиләк җимешләрне, үсемлекләрне, барысы безгә керә торган, Татарстан эченә керә торган бөтен шундый азык-төлекне барысын да карап үтәргә тиешле. Бездән чыккан вакытта фитосанитар карантин сертификаты белән чыгарга тиешалар, кергәндә фитосанитар сертификаты белән чит кергәндә без аларны тикшерергә тиеш. Шул безнең лаборатория бар. Шунда лабораторияда бөтен кайткан ашлыкларны безгә алып килеп тә тикшертәләр, біз үзебез барып алып та тикшертәбез. Менә шуннан соң гына читтән кайткан бөтен азык-төлекләрне, пиломатериалларны без сатарга рөхсәт иткәннән соң гына Татарстанда эшмәкәрләр сата башларга рөхсәт ителә. Әмма әйләнә-тирә мөхитне саклауга өйрәтүне ничә яшьтән башларга кирәк бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңавастыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру 5 июнь әйләнә-тирә мөхитне саклау көне уңаеннан әлеге студия кунакларын җыйдык. Дәреслекләр, китаплар турында сөйли башлаган. Фатих Салман, шуннан да менә сезнең каршыгызда китаплар тора. Бүген ни дәрәҗәдә өйрәнелгән әлеге тема безнең республикада аеруча? Бүген башлангыч без әле этапта гына. Менә иң беренче китап экология турында, экология охрана окружающей среды дип атала бу. Рус телендә, татарлар да, значит, руслар да укысын өчен. Һәм менә бу беренче китап Россия тарихында. Мин менә бу мәсьәләдә язып китәм беренче битеннән. Монда инде рәхмәтле дигән формада безнең Владимир Владимирович Путинга. Аңа кадәр монда язылган менә инде ул китапларны сезгә дә бүләк итәрбез. Бер генә дә патшада, бер генә генеральный секретарьда КПССның, бер генә әйтегәндә председатель правительства Союза СССР дибез, Российской Федерации дибез. Бу мәсьәләгә Владимир Владимирович Путинга кадәр игътибар бирмәде. Менә ул бу әйберне, значит, 13 елда башлап җибәрдек. Һәм 17 елны беренче мәртәбә тарихта год экология дип объявить итте безнең президентыбыз. Нинди эшләр башкарылды менә бу ел уңаеннан да шулай. Һәм мәсьәләләр эшләргә кирәк әле алга. Монда менә эшләргә кирәк дигәндә безгә кирәк система. Менә минем бу беренче китап, значит, Россиядә, бу, значит, инде аннан икенчесе бу сораулары буенча югары уку йортларына теге урысчалап әйтәбез, учебный пособие дип. Бу бөтен кешегә дә бара торган, значит, социаль экология укырга бик асат. Аннан соң менә монысы инде, значит, безнең мин әле яңадан аграр университетының биотехнология кафедрасында профессор. Менә безнең, значит, үзебезнең булачак агрономнарыбызга, хәзер инде без агроном димибез, яңа, значит, монда институт барлыкка килде. Институт агробиотехнологии и земледелия дип атала. Һәм киләчәктә без агробиотехнологлар, значит, әзерли торган булабыз. Монда инде ландшафтный дизайнда, монда, значит, башка хәзер ул мәсьәләләргә дә игътибар бирелә. Һәм менә аларга инде бу учебный пособие, менә монсында инде, менә безнең, значит, әйттеләр бит инде менә хартия земли дип, менә туфрак. Туфракка игътибар бирелә. 52, значит, раздел кичкенә. Студентларга экзамен бирергә җайлы булсын өчен сорау да бирелә, и 52 менә. Туфрак, чөнки атала кешенең яшәешенә 87-93% туфрактан тора. Ярдәм итә.
Менә теге диңгез продукциясе һәм башка булмаган җирдә, аның урманда шулык туфрактан инде. Менә без бу мәсьәләгә игътибарны инде менә әйтеп киттеләр. Хартия земли, мин аны монда әйтеп әйтә алмам. Разы ханымга сибергәле кызык булды. Сез китапларны алган чорда ул төрлесенә карап мөнәсәбәте төрле төсләргә басты. Өстендә. Ниндирәк фикердә торасыз сез? Килешмисезме кайсылар фикерләр белән? Кайсылар фикерләр белән килешеп бетмәйм, чөнки бу әйбер белән минем хукукым бар, үземнең фикерем бар, чөнки мин практик юрист. Практикада кабул иткән. Менә мәсәлән бу китаплар белән мин бик тә риза, чөнки Фатих Саубанович бик зур хезмәт куйган мәктәпләрдә. Аны бәлки мәктәпләрдән генә түгел, балалар бакчасыннан ук безгә тәрбия кылудан, балаңа кулга алу белән син баланы өйрәтергә тиеш. Менә монда пычрак ыргытма, төкерергә ярамый, җиргә төкерү ул безнең дин буенча да, безнең мөселман, без бит мөселманнар, үзебезне дин әһелләре дип беләбез. Шуңа күрә җиргә төкерү, җирне пычрату ул харам эш. Шуңа күрә без менә шу харам эштән саклансак иде. Нәрсә турында әйтәсем килә? Бу сәяси вакыйгалар, мин сәяси эшләр, экологик эшләр белән бик күп шөгыльләндем. Ул бөтен Россия буенча, бөтен җир шарында да билгеле эшләр. Чиләбе өлкәсендәге мин татарларны бик күп, бик озак еллар, 2003 елдан бирле суд эшләрендә, хәзер дә менә Алла бирсә 2002 елны 65 ел элек булган хатирәләрне яңартып, менә бу ел тагын зур конференция, халыкара конференция оештырырга, экологлар, онкологлар, врачлар белән Чиләбегә җыенам, Алла бирсә. Мин нәрсә әйтәсем килә? Ни өчен мин риза түгел? Чөнки экологик яктан без экология нәрсә, без көн сайын чәй эчәбез. Безнең суыбыз нинди? Biz gün sayın ipi yaşayız. Gün sayın bizning холодильникта нинди ризыклар, нинди ризык белән без тукланабыз. Менә ул экология нәрсә. Безнең экология, ипи кайда безнең үстерелә? Ипи нинди формада үстерелә? Чиста җирдәме? Аннарысын безнең менә сулар кими. Без су мәсьәләләрен монда ТНВда 1-2 программа үткәрдек. Мин анда катнаштым. Без бик күп урманны кисәбез. Урман кисү суны бетерә дигән сүз. Ни өчен сулар кими? Су кимүнең сәбәбен без һаман ачыклый алмыйбыз. Һаман шуның өчен бик күп галимнәр эшле экология өлкәсендә, бик күп безнең дәрәҗәле кешеләр бар. Әмма ләкин суның кимүнең сәбәбе бары тик урман кисүдән генә. Харис әфәнде, ясыз биргәле бу урында килешәме икән? Килешәме икән нәкъ менә урман кисү белән? Ул моңа бөтен кешеләр килешә. Харис әфәнде генә түгел. Менә ул әйтеп киткән безнең инде бу эколог инде дөресен әйткәндә закон белгече һәм менә инде искә алып китте ул безнең тегендә татарлар тилмергән Чиләбе өлкәсендәге шушы мөслимнәребезне дә башкаларны да һәм менә мин барысы белән дә килешәм генә түгел. Бу китапта укыгач карарсыз, сез әйткән әйберләр барысы да бар. Рәхмәт. Һәм менә мин сез әйткән теге ашамлыклар, базарлар мәсьәләсендә көндә эшлим. Бүгенге көндә менә лабораторияны әйтеп киттеләр, мотор иттереп менә Родинадагы бу Россельхознадзор линиясе буенча шушы лабораториядә тикшереп чыккан анализ хәләл дип бик күп кеше сөйләшә, сертификатын да саталар, акча да эшлиләр, әмма ләкин минем тәҗрибәдән бүтән берсенең дә лабораториягә биреп анализ алганы юк. Лаборатория анализсыз бер вакытта да әйтә алмыйбыз. Бу менә инде монда экологик чистый продукт, бу хәләл продукт дип, аны инде Путин экологический чистый продукт, безнең Рустам Нургалиевич здоровый пища ди. Инде фән әйтә, монда органик дип. Менә бу мәсьәләдә эшлибез, лабораториясыз ул була алмый. Әле команда урман мәсьәләсенә күчкәнче сез тагын кызылга бастыгыз, ни өчен? Урман мәсьәләсе инде ул факт, мен аны үзебезнең авылдан да беләм. Урманда элек ат кыйндыра торган җирдә хәзер тауга атлап чыга судан. Чөнки Маридан килә торган елга Мари урманнарын кырып бетерделәр. Монда хәзер шушы су бетте. Моны хәл итеп буламы, Харис әфәнде? Урманнарны менә бу әләшнәндә проблема. Без бит әйләнә-тирә мөхитне саклау дибез. Монда шуңа күрә бәлки ничектер глобалрак алыргадыр. Урманнарны кисмиче дә булмыйдыр инде. Ничек кенә чыгарга әлеге мәсьәләдән? Бүген республикада 1,271,000 гектар мәйданда урман бар. Һәр бер гектар бирә 3 кубометр үсеш, прирост дибез. Ул 3,5 булырга мөмкин, 3-нче средний алабыз. Менә тапкырлык әле. Бу була 4 миллион агач һәр елны үсә. Без бүген көндә бар шундый показатель расчетный сосека дибез. Аны фән, лесоустроительләр нигезләп куялар. Безнең республикада бүген расчетный сосека бик түбән 2,5 миллион. Бүген киселә урманнар bütünlüğü 800 kubometre. Bu ez mi kup mu? Bik ez bu.
урман вакытында киселергә тиеш. Урман вакытында киселмәгән картая, картайга кора. Урман үзенең менә төп функцияларын үтәп бетерә алмый. Шуңа күрә бу мәсьәләдә төп фикер әйтергә тиеш урманчылар, белгечләр дип уйлыйм мин. И тагын бер әйтер идем. Менә урманнар аркылы без кирәк мөхит белән эшли торган кешеләр. Балалардан башлап кичкенә киләчәк буынны тәрбияләргә тиешбез. Менә безнең Дербышкыда урман хуҗалыгы факультеты белән рәдем бер балалар бакчасы бар. Алар икәү. Без берсендә эшлибез аның менә укытучылар белән бергә. Урман буенча, икенчесендә менә кирәк мөхит. Ул балаларны күрсәгез сез. Без анда инде генә тапмыйбыз уйлап сәбәп. Кайсы көнне җир көнне уздырабыз. Кайсы көнне кушлар көнен. Менә күптән түгел урман бәйрәме уздырдык. Әтияниләр килгәннәр, агач утыртабыз. Без бит моның белән менә бу киләчәк буын балаларының күңеленә, мөхитенә шундый менә сәламәт урлык салабыз. Булар бит мәңге онытмыйлар. Менә бу урман балалар бакчасында Иван Соснин бер агач утыртты. Андай гына бала, әтиянесе килгән. Biz бик тырышасың, нишләп Иван? Мин киләчәктә урман хуҗалыгы министры булам ди. Бүген 3нче класста укый. Без аны югалтмыйбыз. Миңа бик кызык инде ул. Менә бу салынган зерноны ул ничә яшенә кадәр үзендә җиртә алуы. Бүген 3нче класста да һаман әйтәләр, ул министр була. Менә шушындый зерно салырга кирәк. Урлык салырга кирәк бала. Зәр әфәнде, шулаймы бу? Монда ничә яшьтән алып өйрәтергә кирәк бала? Bir sıra var. Менә карагыз әле. Безнең республикада инде урманнарның майданы 16% дип инде күп еллар без аны бит инде шул нидә тотабыз. Шулай бит. Борынгы заманда 52 булган. Менә карагыз әле хәр иптәшләр. Без бит урманны кискәндә, без урманнан олайган, картайган дип әйтсәк тә була инде, ул урманнарны кисеп алабыз ди, алар урынына процентны саклар өчен яңадан урман, яшь урманны утыртып чыгабыз. Дөресме? Шулай буламы? Менә булай экологик ягыннан чагыштырып карасак, менә карагыз әле. Менә мондый гына үсеп чыккан нарат, бәлки башка агачлар, без аны бит урман дип исәпләйбез бит инде, урман урынына утырткач. Ул бит әле безнең өчен чын урман түгел. Ул бит әле Алла белгән әле үсеп җитәме әле ул 10-20 яшьлек урманга, юкмы дип. Менә монда без күп вакыт менә шулай спорлашабыз инде урманчылар белән дә, урман эшчеләре белән дә. Сактасаң була, урман үстерәбез. Ул чакта без яңартабыз да, киңәйтәбез дә майданнарны. Менә хәзер әле күбесенчә кызганычка менә шуны без исәпләбез бит әле. Менә шул әле булып җитмәгән урманнарны. Нәрсә дип җавап бирәсез? Майданыбызга кертәбез. Мин булай дип әйтәм, бу очракта яшь урман. Яшь инде ул. Ул углеродны бик актив үзләштерә. Әгәр дә мондай гына нарат икән, аның арасында урман үләннәр үсә. Булардагы углерод үзләштерәләр. Буларда кислород чыгаралар булып безнең һавабызны. Шуңа күрә аннары тагын бер әйберне торга ярамый. Урман ул табигатьтә бирелгән бердән-бер ресурс. Ул үзен үзе үстерә ала. Әгәр дә без менә утыртуга керәбез бит инде лесниклар, урманчылар. Динамик кискәч. Табигатьтә дә шундый сәләте бар урманның. Ул үзен үзе торгыза ала. Бер генә нидә юк андай ресурсы. Тагын бер нәрсә әйтим инде. Безнең республикада аеруча актуальдыр бу мәсьәлә. Хәзер Харис әфәнде әйтеп бетерсен дә фикерен, Сәгать Самаш. 1800 елгы карталарда безнең урманнарыбыз 50% тәшкил иткән. Без бүгенге көндә 16-8% тәшкил итәбез. Но бу фикер дөрес түгел. Нәрсә өчен? Менә бу күрсәткеч санала урман фонды площади белән генә, мәйданы белән генә. Бүгенге көндә күпме авыл хуҗалыгында файдаланмаган җирләрдә урман үзен-үзе тудырып чыгарды. Татарстанда күптән. Икенче, һәр елны урманчылар ярганакларда авыл хуҗалык файдаланмый торган түбән продуктлы җирләрдә 3000 гектар урман утыртабыз. Әмма нене күрсәткечне саныйбыз урман фондының мәйданы белән генә. Менә монда инде Фатхсабай Госдумада булды, без ул вопросны сөйләштек. Монда менә Мәскәү тарафыннан бу белгечнең
санау формасын үзгәртергә кирәк. Фикерегезне онытмагыз. Шуннан да безнең әле урман гына түгел, кешеләр үзләре дә табигатькә зур зыян китерә бит. Менә шул хакта һәм башка мәсьәләләр хакында тапшыруның икенче өлешендә сөйләшербез. Әлегә тәнәфес аерылмагыз. Татарстан Яңавастыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы 5 июнь. Ул безнең бөтен дөньяда әйләнә-тирә мөхитне саклау көне буларак билгеләнә. Тапшыруның беренче өлешендә инде сөйләшә башлаган. Ишанда мәсьәләләр хәл ителәсе проблемалар күп. Инде кешелек факторына без әле күчербез. Урман темасын инде төгәлләп куйык. Фәтих Самаш, сезнең әйтер фикерегез бар икән. Чөнки менә урман мәсьәләсендә әйтеп киттеләр, теге мәйданнары мәсьәләсендә дә безгә әле монда утыртырга һәм яңадан экологиягә менә турыдан-туры монда урманның катнашы булган. Менә без кабул иттек спасение Волги дигән закон. Менә Казанда без выездное заседание уздырдык инде 17 регионнан килделәр, Волга катнаша. И шушында инде мин тәкъдим киттем. Бүтән шушы авыш урыннарына да урманның елганың, Волганың ишлә торган біз күрмәгән аның кызыл ярлары да бар. Шуңа күрә тегендә хәзер Волга саяяза. И теге авыш җирендә теләсә кем йөри дә, нишли дә, ашламасы да кирәк, гербициды да кирәк һәм башкасы. Монда утыртырга кирәк урман саклау өчен. Тигез җиренә дә утыртырга кирәк урман. Сул ягы тигезлек икән Волганың. Монда теләсә кем килеп, машина белән костер ягып, фәлән түгән кунак булып, шугын ташламыйча китеп бара алмасын. Әгәр дә монда утыртып куйсаң, 40 рәт нарат, шушы тигезлеккә моны урманчылар саклый, алар тәртиптә тота, һәм башкасы. Һәм менә елгалар мәсьәләсендә әйтеп китте бит әле. Менә безнең Саяйды елгалар дип һәм башкасы. Бу елгаларны әле саяу бер мәсьәлә сакларга кирәк хәзер. Менә шул бар. Менә саклау мәсьәләсенә килгәндә, безнең бүгенге көндә Камы буенча законыбыз да юк. Камы елгасы буенча. Камы иң күп сулы, Волга караганда суы күп. Һәм безнең Татарстан территориясендә килеп керә торган җирендә әйтик, менә алыгыз шушы елгасын. Ик елгасы башлана Башкортстаннан һәм бер ягы Оренбургтан. Килеп керә бу нигә Баулы районына. Баулыдан Ютазыга чыга. Ютазыдан чыга Азнакайга, Азнакайдан чыга Мөслимгә, Мөслимдән чыга Актанышка, Актаныштан чыга Минтәрәгә, аннары төшә Камага. Менә моның ике яклап яхшы иттереп урман утыртсак, менә безнең урманыбызда була. Аннан соң киләчәктә суыбызда арта торган була урман. Шушылай итеп карый башласак, елгаларны сакларга, барысы да урманга барып ташлау өчен. Бердән-бер чара. Шул уңайдан мәгълүмат бар. Идел иң пычрак елгалар исемлегендә 2018-2024 елларда Идел елгасын чистарту, тергезү буенча федераль программа ничек үтелә икән, Илгизәр әфәнде? Безнең программалар хайран, безнең республикада да алар хәзер кертелгән бит инде, Россия буенча да. Без һәрбер программаны шулай карыйбыз да, үмитләнеп көтеп торабыз инде. Программа үтәлсә дип инде, вакыт күрсәтер. Монда шуны без глобаль проблемаларны алабыз бит, елгаларны дибез инде. Аннары шул ук монда бит әле кешелек факторынан да тора. Шул ук чүпләрне ташлаванда инде машиналарны әйтеп тә торабыз. Гомумән менә бу экологик вазгыятьне кемнәр тудыра, кемнәр хәл итәргә тиеш аны. Кешеләр әгәр дә бүген инде идеаль варианты күз алдына китерик ди, шул ук чүпне ташлан башласалар, инде суга мөнәсәбәтне үзгәртсәләр, барысы да тәртиптә булган очракта безгә бәлки дәүләт программалары да кирәк булмас, килешәсезме? Бу инде безнең тәрбия хукукына килеп тотала, килеп терәлә. Без әгәр дә балалар бакчасыннан мәктәптә, я булмаса менә институтта укыганда шушы экологик хукукны, экологияны алга сөрмәсәк, тәрбия кылмасак, без шушы үзебезнең балалар белән, кешелек дөньясы белән без берничек тә үзебезнең тирә-юнь мөхитебезне чистарта алмыйбыз. Чөнки чыннан да ул инде тәрбиягә кагыла. Зур-зур предприятиеләрдә барып җитешә алмый КАМАЗ машиналары, мәсәлән, ул инде свалкаларга барып җитешә алмый, каядыр туктата да, машинасын шунда кайда тели, шунда бушата. Менә урманнарда бик күп йөрергә туры килә. Мин бик урманны яратам, урман баласы. Чөнки урманда үстем. Авыл баласы булганга да урманнарда йөрисең, КАМАЗлар төрле производство отходларын ташлап, теләсәнчә урманны пычраткан очраклар бик күп. Берсе китереп туктата, 10-сы, 20-се шундый зур-зур свалкаларга әйләнә. Менә бу свалкалар бер мәсьәлә. Аны урман хуҗалыгы гына түгел, экологлар да аны берничек тә контрольдә тотып булмый. Бу һәр кешенең үзеннән тора. Әгәр дә инде машина белән шушы пычракны, шушы производство отходларын ташучы кеше
тәрбиясе юк икән ул кешедә. Чөнки без бу мәсьәләдә бер ничек тә хәл итә алмыйбыз үзебезнең табигать мәсьәләсен. Аннары соң тагын бер әйбер әйтәсем килә. Менә бу урман мәсьәләсе минем өчен бик зур мәсьәлә ул. Чөнки мин сезнең белән килешәм, урман чыннан да безне туйдыручы, анда күпме хайваннар яши, анда күпме безнең җәнлекләребез, кошларыбыз, bütün kişi генә түгел, безнең бит хайваннарыбыз да туклана урман белән. Менә бу урман хуҗалыгы администрациясе белән дә минем бик зур соравым бар. Мәсәлән, бер тапшыруга килгәчтен администрациягә күчерделәр урман хуҗалыгының менә системасы үзгәрде. Советлар Союзы вакытында бары тик урман хуҗалыгына урман белән җитәкчелек иткән. Ә хәзер ул җитәкчелекнең күпмедер өлешен административ ресурсларга бирделәр. Администрация, глава администрацияга килеп, менә миңа шушы җирне урманны кисәм, миңа шушы җирне бир дигәч, ул бирмәй бер кая да китә алмый. Чөнки администрация белән килешү бик җайлы, бик уңайлы. Менә шу мәсьәләне бик зур дәрәҗәдә, дәүләт советы дәрәҗәсендә. Фатих Саубанович, менә минем сезгә бер үтенечем бар. Сезгә бу задание. Менә әйтегез әле, безнең урман хуҗалыгында, менә мәсәлән, урман хуҗалыгын, урман белән бары тик урман хуҗалыгы гына җитәкчелек итәргә тиешме? Тиеш. Ул администрациядә булырга тиеш түгел. Администрацияга карый. Без администрацияга карыйбыз. Менә фәлән җиребез, фәлән урман, түгел урман. Ни өчен ул администрацияга карый? Менә мин Лаеш районыннан килдем. Әйе, глобаль система үзгәрә, үсә. Урманны кистеләр Лаеш районында. Бик күп җирне сырт булып урманнарны кисеп, агачлар аунап ята. Юл төзиләр. Менә минем өчен юл кирәкме? Минем өчен урман булу кыйммәтрәк. Сез ничек аңа карыйсыздар? Минем өчен урманны кисү, ул минем җөрәгем кискән шикелле. Менә бер хан тамырыңа алып атсындар. Урманнан кичеккә китә алмадык кебек, чыннан да барысы да урманга барып тоташа. Чыннан да бу шулай. Бар иде, Фатих Саубанович. Менә шу Фатих Саубанович, менә шушы мәсьәләне күтәрегез әле. Менә шушы программада сезнең белән очрашу бик кыйммәтле булды, әйбәт. Сезне бик күрүмә шат. Менә сез президент белән эшләүче кеше буларак, менә шушы законны, менә шушы системаны үзгәртегез. Менә бу минем экологлар тарафыннан шәхси үземнең шушының хәлек зур үтенечем бар. Администрациялардан алыгыз урманнарны. Бу мәсьәләдә бик зур рәхмәт сезгә. Безнең әле шушы закон нигезендә Татарстанда Аллага шөкер дип әйтәдерим мин. Чөнки Россиядә беләбез, анда менә килгән дә инвестор бу урманны алган да кырагына кисә. Ә бездә бу әйберләрнең бөтенесен Рөстәм Нургалиевич контрольдә тота. Ой. Әйе, бездә урманны Матюшинага барыгыз әле, пожалуйста. Матюшины. Ни өчен Идел елгасы утраулар барлыкка ки? Идел, Кама елгаларында, әйбәт, Вятка елгаларында. Йөрисезме сез менә Татарстан буйлап? Юк, йөрим мин. Мин сезнең белән килешә алмыйм. Хәзер юк, мин дә сезнең белән килешмим. Матюшинадан нәрсәгә шундый гайләнде? Мусин китте Казаннан. Казан урман хуҗалыгы Мусин эшләгән вакытта анда тәртибие. Менә шуңа күрә монда менә Идел, менә шу Матюшинадан миңа бер көтү кеше килде, әйбәт. Бер 10 кеше мөрәҗәгать итте. Алар әйтәләр. Монда без Әйе, бәлки тапшырдан сөйләшәбез без. Әйе. Аннар сөйләшәбез. Урманнарны кисәләр. Барып сөйләшәбез бер. Әйе, әйләнә тирә мөхитне саклауда урманнан тышта мәсьәләләр бар, әйе. Без хәзер буны белән калдырмыйк әле. Юк, аның турында аерым тапшыру ясабыз. Менә хәзер мин әйтеп күрсәттем, иң беренче система кирәк ди. Системада значит, система кирәк, дөрес. Хәзер системада бүген без көтеп утырабыз бер Шадриков, менә безнең министр экология, так, и бу Шадриков значит тәртип сала дип. Хәзер мин бу әйберне значит инде закон нигезендә һәм 14 ел значит Мәскәүдә утырганнар значит өйрәнгән белгән кеше 20 правительственный структура кирәк. Менә хәзер бу мәсьәләдә булырга тиешле иң беренчесе әйтеп киттек значит белемебез һәм значит укыту башкасы дип. Шуннан соң значит икенче средства массовой информации дибез. Матбугат чаралары. Кайсында экологияны сөйләгәннәр бар. Рәхмәт сезгә, менә бу беренче чыгыш. Менә сез әйткән. Дөрес, менә моның белән килешәм. Менә бүтән белән дә килешәсез. Вот, чөнки мин значит бу мәсьәләдә значит халыкка каршы эшләмим, файда гына эшлим. Вот, и беренче значит нидән карап барам, ноябрьдән бирле мин 178 кеше белән очраштым. Бар да мине значит бик якын итеп кабул итә. Бар да значит шәй ишерә, сөйләшәбез. Шуннан сез тотынгач була инде Фатих Саубанович диләр. И шушыннан соң арттан значит рәхмәт әйтеп калалар да килгән өчен, шуның белән шул вассалам була. Вот, менә хәзер икенчесе, нәрсәләр менә мин фикеремдә планлаштырам, менә сез нәрсә дип әйтерсез. Икенчесе безнең вузларда экологияны күтәрергә кирәк. Безнең укып чыга торган бу студентларыбыз халыкка киләчәктә әйдәп баручы технолог та, инженер да, башка да, һәм шул ук вакытта значит монда бу авылның күркәм кешесе агроном.
Шушаңа қарап әтиәниләр балаларын тәрбиялиләр. Менә булар, значит, буларга тиеш безнең эколог һәм, значит, монда булар, значит, бу мәсьәләгә игътибар бирергә тиешләр. Бигрәк тә мин бу мәсьәләдә очраштым, менә 3 мәртәбә химия технологиясе дип сөйләшәм мин КХТИ дип. Буларда, значит, нефттә, нефтехимиядә һәм башкада. Әле без менә, значит, анда шүплекләр, мазарлар дип сөйләшәбез. Анда әле теге нефтехимиясе дә башкасы да. Шуннан соң, значит, моның министрлыклары. Шадриков министр, значит, министр, значит, промышленности торговли, вице-премьер. Дальше авыл хуҗалыгы, значит, Жаппаров, значит, министр, вице-премьер. Бу статусы буенча Шадриков беренче эшәт алмый. Безнең, значит, комплексыбыз менә карагыз, значит, Шушук Тукай районында мин министр булып эшләгән вакытта 5000лек доңгыз комплексы зур саналадыр. Менә монда бүген 240 мең баш доңгыз бер площадкада. Шушының кырыенда 5 татар авылы. Менә шушында сез моны күз алдына китерге 750 тонна суткага чыгамыннан җиже. Бу кая китә? Менә бу мәсьәләләрдә монда сораулар бар. Шуннан менә, значит, шушы мәсьәләдә, значит, халык, значит, инде дөрес мөрәҗәгать итә. Әйтик, менә вузларда укытабыз һәм башкасы. Шуннан соң, значит, авыл хуҗалыгы министрлыгында, значит, тоже бу мәсьәләдә игътибар булырга тиешле отходы животноводство дибез. Моны ашлама итеп кертергә, казып җиргә күмәргә түгел, отход тик. Менә бу, значит, инде татарча әйтсәк тирис була инде. Моны файдалага мин менә шушының белән дә зур уңыш алып, эшләп күрсәтеп эшлим бүгенге көндә дә 48. Тема киң әле монда сөйләшәбез. Менә шушы мәсьәләләрдә. Хәзер шуннан соң безнең бар, менә бу твердый бытовой отход дибез урысчалап, каты конкурс һәм сыек конкурс калдыклары. Су агып ята, һәрбер авылдан, значит, сток бар инде, значит, җылгага төшә. Бу мәсьәләдә моның кем җитәкчесе? Моның җитәкчесе Министерство строительства һәм жилищно-коммунального хозяйства. Менә бу, значит, экологиядә түгел бит, берсе дә. Монда, значит, буларның эшләре төзүбезне диләр. Менә бу ЖКХ мәсьәләсендә, значит, карый башласам, бу әйберләр бит, значит, һәрбер районда бар коммуналь хуҗалык. Менә тагын шушында килеп терәлә. Шушылай итеп саный башласаң, монда менә Министерство культуры, нәрсә кирәк Министерство культуры экологияга. Менә безнең, значит, нефтяниклар буенча нефтне, значит, Гариф абый Ахунов язганына 62 ел хәзер, Хәзинә дигән романга. Вот клад дип атала урысча. Шушының буенча нефтяникларны белдек. Менә, значит, Министерство культурага карый союз писателей. Безнең язучылар союзы. Экология турында бер язучының язганы бармы? Менә бит, шуңа барысы да бары тоташа. Менә шушылай итеп 20 структур мин моны, значит, сезгә санап күрсәтәм. Теманы киңрәк алырга кирәктер, безнең әле менә шушыларны системага салып, моның киләчәктә җитәкчесен контрольгә, значит, Рөстәм Нураев үзе контрольгә ала башламыйча. Монда, значит, безгә бүген тегне эшләдек, моны эшләдек дип эшләү әйбәт. Хәзер менә дитсат дип әйттеләр. Безнең реклама китер вакыт җитте. Рекламадан сөйләшербез. Менә бу тагын киләчәктә нинди эшләр башкарырга кирәк? Безнең белән калыгыз. Татарстан Ягасты телеканалында Тояну ноктасы тапшыруы мәктәпләрдә менә балалар бакчасында кирәк дидек. Шуннан да Роза менә бүген ничә яшьтән алып балаларга экологияның, әйләнә-тирә мөхитне саклауның әһәмиятен аңлата башларга кирәк икән. Бу бик зур эш, бик зур проблема дип әйтергә кирәк. Кирәк балалар бакчасыннан ук. Мәсәлән, безнең Татарстан Республикасының биологик ресурслар буенча дәүләт комитеты эшчеләре әйтергә кирәк, барлык районнарда да мәктәпләрдә балалар бакчаларында дәресләр үткәрәләр. 50-гә якын экологик дата бар елда. Димәк, һәрбер ай саен кошларны саклау көне бар, день защиты дикой природы. Менә без бүген шундый матур бәйрәмгә җыелдык. Ул бәйрәмнәр күп. Безнең план буенча ел буена шушындый бәйрәмнәр үткәрелә. Ул бәйрәмнәр үткәрелеп кенә калмасын, ишеннән нәтиҗәсе булсын өчен дә эшләр алып барырга кирәк. Әлбәттә, нәтиҗәсе булды. Менә, мәсәлән, хәзерге вакытта менә берничә көн элек кенә безнең комитет Татарстан Республикасының дөнья күләм маршлар паркы ишеткәнегез бардыр инде. Шул акциядә катнаштырды. Безнең республикада шул акция кысаларында рәсем конкурсы үтте. Балалар рәсем ясадылар һәм инде әкият яздылар рәсемнең артына. Һәм инде икенче конкурс булып безнең экологический десант булды. Монда инде балалар, әниләре, әтиләре белән, укытучылары белән чыгып, инде территорияны җыштырып, бу үй тирә территория түгел, бу табигать территориясе булырга тиеш, мәҗбүри. Бик дөрес фикерләр. Ничә мәктәптә ул? Бүтән мәктәпләрдә катнашалар. Хәзер монда сөйләшәбез. Ничә мәктәптә уздырдыгыз? Безнең шибәр кызларыбыз бар, бу чисто дигән ни бар? Движение. Алар фәлән җирдә шүп җыйдык диләр. Әйбәт шүпне җыясы түгел, ташламаска кирәк.
Бұл аннан соң біздің зор жетекшілеріміз Қазан мектебінде барған да, шырашып қайтқан, енді фамилиясын айтмайым, мына экологик дәріс уздырғандар. Бір мектепте. Қазанда неше мектеп? Миләүшә ханымға сіз берек, шынында қоян келер ұрлық жетекшілер, һәм нәрсә іздейлер ұрлықлар юнәлешендә? Орлықлар алдынан мен де тағы урманға тоқталып кетейім әлі. Бик әйбәт сөйләделер. Біздің міне 18.000 кубометр текшерілген түзіліш материаллары. Біздің урманларда бүгінгі күнде бара фитосанитар текшерулер. Июль біздің міне шундай ай. Біз карантин бойынша бүтін 10% Татарстанны текшеріп шығарға тиеш, шул есептен урманны да, онда бармайық байлар біздің, черный сосновый усач дейбіз, еловый усач, сосновый усач, менә шуларны біз ел сайын текшерәбіз, урманнарға кірәбіз. Ул урманнарда гына түгел, инде менә хәзер орлыкларга да күчәм. Орлыкларны без чәчкән бөтен Татарстандагы җирлекләрне карап чыгарга тиеш. Менә 10% булса да безнең отдел идарә өлгереп булмый бөтен җирләрне карап ел сайын менә 3 елга бер булса да һәрбер хуҗалыкта булырга тырышабыз, тикшерәбез. Барысында карыйбыз, безнең бөҗәкләр, шуп үләннәре, ondan avırtular barısında biz tekşirirge tiyiş. Biz onların barısında korap çıgabız. Dik dürüst aytasız. Ama tufrakның analizin menden bütün bir kişinin de tekşirtkeni yok. Min bu laboratoriya bile dost, direktörü bile de dost, sizin jitekşiniz bile de bik yakın dost, Dankeberg bile de Moskov'da bik yakın dost. Halal deyip köp mü produksiya satarlar, nice proba kilgeni var analizga. Nice mertebe aytınız? Biz mene halal produktu biz birəbiz. Bu dürüst gost boyunca turu kile deyip. Nice proba sizge zavayt etkenler tekşirtirge? Nerse boyunca? Organik produksiya boyunca. İt boyunca, süt boyunca. Min karantin, oşluk, orluk boyunca. Orluk boyunca aşlıyor. Orluk boyunca. Mene biz şulay yok tekşirəbiz. Mene siz aytkan laboratoriyada tekşirəbiz. Orluklarını bizge koyta тұрған Tatarstan'a kirgen. Hazır mene... Tatarstan'da da ucu bizdeki. Gенно модифицированный организмларны тикшерәбез. Орлыкларны барысында тикшереп кертәбез. Җиләк җимеш икән 17 мең тонна җиләк җимеш тикшерелгән. Барыбер иртәме соңмы тапшыру барышында игътибар иттем. Әле мен әйтәм, әйләнә-тирә мөхитне саклауда урманга нинди игътибар бирелер дип. Харис әфәнде, чыннан да безнең тапшыру барыбер инде кемгә генә сүз бирмә, барыбер шул урман мәсьәләсенә әйләнеп кайтты. Чыннан да, әгәр дә инде төгәлләү фикерләрен әйтсәк, урманның әһәмияте, димәк, безнең әлеге бәйрәмдә генә түгел, гомумән әлеге теманы кылышлауда төп урын алып торамы? Сез бик дөрес әйттегез, Алмаз. Миңа ханымның бик борчыл сөйләве бик ошады. Әгәр дә бөтен халык шулай итеп урманнар өчен кайгырта икән, мен бик канәгать булыр идем, так? Бердән, икенчедән, сез бит урман белгече түгел, шундай иттер урманчыларга әдрәк дип әйттегезме? Мен авыр булды ансысы. Сезгә түгел критикам. Юллар кирәк, республика үсә. Бүген көндә 1 гектар киселә икән, аңа компенсационный посадка дигән әйбер бар. Аңа акча бирелә Россия тарафыннан. Бүген мен сезгә алдан әйттем, 1,271 гектар урманыбыз бар. Ул бүген көндә саклана. Бүген район җитәкчеләренең урманга вәкаләте зур түгел, алар комиссия составында катнашалар. Шуңа күрә урманнарыбыз бүген көндә хәләте канәгатьләнерлек дип табам. Әгәр дә барыгыз да менә бүген тирә-як мөхиткә багышланган тапшыруда юллар, елгалар булып урманга кирип киләләр икән, менә урманның әһәмиятен сез барыгыз да җиткереп, аның зур икәнен, безнең яшәүебезнең рәвеш икәнен күрсәтә алдыгыз. Сезгә барыгызга да бик зур рәхмәт. Тапшыру ахырында кыскача гына Илгизәр әфәнде кызыл китапка да тукталыйк. Менә соңгы 30 ел эчендә аның эштәлеге үзгәрдеме? Гомумән кызыл китапның бүген әһәмияте зурмы тормышта? Әлбәттә. Мәсәлән, безнең республика менә күп кенә без беренче булып барабыз дип әйтде бөтен илебез буенча. Кызыл китап чыгару буенча, бастыру буенча без шулай ук беренче позицияләрне алабыз. Чөнки безнең Россиядә 3 тапкыр бастырган китаплар, андый өлкәләр безнең күп түгел. Алар арасында менә безнең Татарстан. Чөнки кызыл китап безнең закон буенча ул һәрбер 10 елдан 10 елга яңартылырга тиеш.
Кайсы төрләрне кертәбез, кайсыларны чыгарабыз. Менә шул вакытта без әйтәбез. Кызыл китап безнең үзенең ролен уйный, ул безнең өчен табигатьне саклау өчен аның әһәмияте бик зур дип әйтәбез. Менә безнең республикада, Аллаһка шөкер, менә хәзер без инде киләчәктә 4нче басманы чыгарырга дип әкренләп эшне башладык. Икенче чыгарылыш 2025 елда була. Чыгарылда минем турдан тур катнашым булды. Мен вакытта Министерство лесного хозяйства шидерем. Шуңа күрә минем анда турдан тур катнашым булды. Но мине ул кызыл китап буенча мин бер әйбер аңладым. Нишләп ул калмая? Әгәр дә фән хезмәткәрләре табигать саклыйбыз икән, ул юқарыга тиеш. Менә шул сорау бар. Бүген көндә ландыш кызыл китапка кергән. Ландышны үстерү питомникларда аны кешегә игътибарын җүнәлтеп, аны менә сату түгел, бүләк итәргә кирәк. Күп кенә үсемлекләребез шулай бүген көндә. Менә кызыл китап шушлай ученыйлар эшлиләр икән, алар тәкъдим дә бирергә тиеш. Аны ничектер югартып була. Югалтырга кирәк. Без күп кенә үсемлекләребезне былай булса югалтабыз китапка кертеп. Менә күрәсез. Менә проблеманы хәтта кызыл китапның калынлыгы буенча да билгеләп була димәк. Әйе, бүген экологик проблеманы. Безнең вакыт төгәлләнә. Әйе, хәзер ахыр сүзне сезгә бирәм, Фатыйма. Роза ханым, чыннан да әгәр дә киләчәкне форазласак, менә якын киләчәкне булсын, 5-10 еллык киләчәкне, безне экологик яктан нәрсәләр көтә сезнеңчә? Нәрсәләр көтә? Барысы да бездән тора. Балалар бакчасыннан, мәктәптә һәрбер ата-ана үзенең баласын тәрбия кыла икән, хәләл ризык ашарлык, ризыкларыбыз булсын өчен, хәләл тормыш белән яшәр өчен безгә җәмгыять кирәк. Җәмгыять инде булырга тиеш, җәмгыять таза булырга тиеш, җәмгыять тырыш булырга тиеш, һәм ул тыныч та булырга тиеш. Мин телим менә шушы зур бәйрәмебез 5 июньдә без зур гына чаралар уздыра идек, экологлар, әмма ләкин хәзер инде ул чараларны уздыру артта калды. Шулай да менә шушында чакырып 5 июньгә шушындай зур тапшыру ясаганы өчен, шушындай матур, кирәкле, бик файдалы сораулар биргәнегез өчен бик каты әзерләнгәнсез, рәхмәт барыгыз өчен дә. Һәм менә шушы хәллек зур дәрәҗәле кешеләр белән шушында, шушы программада 5 июнь көнен үзебезнең экология көне, без экологлар көне үзебезнең бәйрәм иттереп, ул безнең бөтен халык бәйрәменә әйләнсен өчен без барыбыз да, һәрберебез дә үзебезнең гаиләдән башлап, эшләгән урыннарыбызда да тырышып, без шушы экологияны саклау өстендә һәрберебез дә эшләргә тиеш. Һәм шушы мөнәсәбәтне безнең табигатькә, урманнарга, сулыкларга, җиргә, җир анабыз. Мин әйтер идем, бу Хартия земли, бу безнең анабыз. Җир ана дип татар ни өчен әйтә? Җир ана. Без анабызны ничек саклыйбыз, анабызны ничек яратабыз, шулай без җирне дә сакларга тиеш. Ә җирдә бит безнең урманнар да, сулар да, барсы да бар. Ә безнең ул җир белән урман, һава, без шулардан гына торабыз. Безнең сәламәтлегебез бары тик шуңардан гына тора. Әйдәгез, бергәләшеп шушы бәйрәмне зур бәйрәмгә оештырыйк, булдырыйк. Һәм тагын нәрсә әйтәсем килә, һәрберегез өчен дә рәхмәт, һәрберегезнең фикерегез белән менә килешәм. Фатих Сабанович белән без бик матур иттереп сөйләшү алып бардык. Бу эш әле дәвам итәчәк, тапшырулар да безнең әле дәвам итәчәк алга таба. Менә бүгенге тапшыру кысаларында да бик күп төрле юнәлешләр ачыкланды һәм миңа калса әле эш алып барылыр. Моны турында сөйләргә кирәк шуннан да. Бу проблеманы хәл итәргә менә шул ук китап калынаймасын өчен нәрсәләр эшләргә кирәк дигән сорауга җавап табырга кирәктер. Фатих Сабанович, сездән башлаган идек, сезнең белән төгәллек шуннан да без инде менә бу тапшыру кысаларында күтәргән мәсьәләләрдә һәм гомумән экологик проблемаларны хәл итүдә сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булып тора? Менә таян ноктасында менә нәкъ менә шушы тапшыру таян ноктасы менә мондагы иптәшләр шундый мәсьәләләрне күтәрделәр. Бу монда бик тә урынлы, инде әзрәк соңга калып булса да бик зур рәхмәт әйтәсем килә таян ноктасы менә шушы тапшыруына. Масса күләм мәдәният чаралары арасында бу беренче тапшыру минем гомеремдә. Менә мин инде хәзер 23 ел элек Нурлатта раздельный сбор мусора дибез өйдә сортировать оештырган кеше. Шул заманнан бирле шөгыльләнәм. Германиядә күреп кайтып бу мәсьәләләр буенча. Менә беренче масса күләм чараларында рәхмәт сезгә, менә Алмаз Атласович сезнең җитәкчелектә узды. Инде мин шушыннан соң бүтән масса безнең газетларыбызда күреп, телевидениебездә күп нәрсәләрне генә язмыйлар, нәрсәләр генә күтәреп чыкмыйлар. Менә бу мәсьәләдә сез дә ешрак бу темага монда күрсәтсәгез, аларга үрнәк булыр иде дип әйтәсем килә. Менә бердән-бер бар Офуклар дигән татар тапшыру радиода бу мәсьәләгә кагылдылар менә беренче мәртәбә әле. Һәм менә сез
Бу киләчәктә, значит, безгә инде зур уңыш китерер дип саныйм. Рәхмәт. Алга таба менә нинди эшләр башкарырга тиеш Алга таба, значит, монда оештырырга кирәк була. Инде монда сез бөтен секретны әйтеп бетердегез. Мин моны әйткәнемчә, Рөстәм Нургалиевич наблюдательный совет ясап, аның җитәкчесе Рөстәм Нургалиевич итеп, анда, значит, безнең премьер-министрыбыз кемме булып, значит, шушында моны, значит, оештыручы кеше булып, секретарь булып, шушында мин әйткән менә теге 20 структура бөтенесе дә кирип эшли торган булып, анда инде менә беренче урында мин балалар дим, икенче урында масса күләм чаралар дим, значит, анлар, значит, экологик белгечләр, инде алар анда менә фәнни хезмәткәрләр белән икенче урында дип менә шул 20 структура эшләп китсә, ул вакытта безнең, значит, эшебез барачак. Инде бу бөтен халык эше. Әйе, проблемалар күп, хәл итәсез мәсьәләләр шулай шактый. Ләкин әйләнә-тирә мөхитне саклауда һәм экологик мәсьәләләрне хәл итүдә һәр кайсыбыз да актив рәвештә катнашсак иде дигән теләктә саубулашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.